Башлыйк әле дейсең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Синдәйләр юк дисең, бәхетемне дисең таныдым. Ә мин инде сине көтә, сабыр итә арыдым. Ә мин инде сине көтә, гафу итә арыдым. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең